Xayrli kech do'stlar. Esenmisiz? Biz bugun Liliya Xayrullina bilan Gumda prank tushirga bo'ldik. Avvalo, men ham ikki bittan suv olgan edim, ayman. Osha olmayman, oshib beraylik, пожалуйста. Пожалуйста. Мен әлеге сенің орныңа ведущий болып тұрмын, емен. Қайырлы кеш достар, esenmisiz барығызда. Бүгін біз сіздің білен бик қызықты тапшыру көрсетеміз. Пранк түсірдік. Ашып бола ма? Жоқ, ашып болмай. Менә білесің ме, Раил, сен ашынды сер ашасым келе? Сен мұны ябыштырған. Әлбәттә, мен бұл бутылканы үйдә үк ябыштырып келдім. Мен де сиңа туры киләчәк, төрле кешеләр янына килеп, "Гафу итегез, бу бутылканы ачып бирә алмассыз микән?" дип сорарга. Бәлки Лилия сен мұны үзең эшләрсең? Бәлки. Егетләр янына килеп, бу бутылканы ачып бирә алмассыз микән дип сорап карарсың, яме? Менә шундый пранк бүген безнең. Ага, егетләр. Әзерләнегез. Без киттек. Можно вас попросить, пожалуйста, бутылку открыть немного в магазине? Я купила в магазине. Извините, а можно попросить, пожалуйста, не могу бутылку открыть? Решил, я позорился, да? Там, наверное, качманов целая куча. Спасибо большое. Извините, можно, пожалуйста, попросить, не могу бутылку открыть. Я что-то сразу Я не могу, вот уже сколько пытаюсь. В магазине только купила. Наверное, сколько какая-то? Я должна его открыть, интересно. Не поняли, что это розыгрыш? В натуре? Спасибо. Серьезно? Да, Рама, сейчас она не открывается никак? Хорошенько заклеить. Я попробую еще раз. Многие уже пытались. У меня и платочка нет, чтобы хотя бы платочком сделать. Вот салфетка только есть бумажная. Если подойдет. На руках есть кошмар. Да вот купила в магазине. Сейчас думаю, идти менять, что ли, обратно. Это не варено. Может, платочек? А у вас есть, да? Клей посадили? А? Детская камера на клей посадили? Если бы.
Просто идти менять бутылку. Там открыть. Спасибо большое. Можете помахать? Вот так. Это татарский музыкальный канал. Ты. Ну, Лилия, Әйе. ничек, ачтылармы бутылкаңны? Беләсеңме, мин бутылканы шул хәтле профессиональ итеп ябыштырдым. Хәтта бер егет тә аны ача алмады. Егетләрне газаплап йөрдең инде шулай итеп гүн буенча әйме? Хәтта Раил да аны ача алмады. Кулларга мазуллар чыгып бетте, дуслар. Менә шушы пранк белән без бүген тәмамлыйбыз һәм инде шушы пранк белән Без сезне Булат Лилия. җиңәчәкбез. Әйе. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Менә сезнең үз тормышыгызда ничә тапкыр җайсыз хәлгә калганыгыз бар. Мәсәлән, сез урамнан барасыз, сезнең каршыгызга шундый матур кыз килә. Ул сезгә сәлам дип әйтә, тик ләкин сезгә булып чыкмый. Менә бүген минем белән кунакта инде шундый матур кызларның берсе Лилия Гимаддинова. Хәерле кич барызга да. Без бүген Паркхаус сәүдә үзәгендә пранк шоу төшерәбез һәм инде нин килеп чыкканын сез үзегез дә күрерсез. Киттекме? Киттек әйдә. Киттек әйдә. Менә дуслар, инде безнең пранк ахырына якынлашты. Инде Лилиядан сорыйсы килә. Лилия, синең мондый җайсыз ситуациядә җегетләрне калдырганың бар идеме? Юк, чыннан әйткәндә, бу беренче тапкыр миңа бик ошады. Егетләрнең реакцияларын күрергә, алар төрлесе булды. Кайберләре аптырап та калды, кайберләре әйләнеп, аңламыйча монда нәрсә происходит икәнен аңламыйча карап тордылар. Мин инде һәрберсенә привет, красавчик дияргә тиеш идем. Һәм инде аларның реакциясын карарга. Раил, бу атнада инде бу пранк белән без сине җиңәрбез дип уйлыйбыз. Чөнки Лилия красавица, ә мин инде по жизни красавчик.